исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Здесь очень много работ, именно здесь семейные работы. Гаилә ушагы, илһам чыганагы, әти-әниләр иҗатта сынаша. Бәхетле генә тормыш итәргә телибез. Ознакайда агымдагы елның 100-нче гаиләсе теркәлде. Душа светится молодым задором и стремлением изменить мир. Әлмәттә уку алдынгыларын зурладылар. Бүгелмәдә ел сайын үткәрелә торган 6-нчы республика гаилә иҗат ярминкәсе булып узды. Аны Бүгелмә шәһәренең ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган балаларны гаиләгә урнаштыру һәм тәрбиягә бала алган гаиләләргә ярдәм итү үзәге территориясендә оештырдылар. Гаилә ушагы илһам чыганагы дигән иҗади эшләр конкурсында республиканың 9 муниципаль районнан тәрбиягә бала алган гаиләләр катнашты. Ярминкәдә барысы да сату итә. Өлкәне дә, кечесе дә. Сумкалар, картиналар, уенчыклар. Булар барысы да үз куллары белән эшләнгән иҗат җимешләре. Бу балаларның һәм аларның әти-әниләренең уртак эше. Леногорск шәһәреннән килгән Наталья Сивачевалар гаиләсендә 7 бала. Аларның гаиләсен нәкъ шушындый уртак иҗат эшләре берләштерә. Ну, мы творческая семья в плане, конечно, танцев, песен, конкурсов различных. Но у нас есть наша бабуля, которая любит готовить из материалов, из ниток, из папье-маше. В общем, любит делать мозаику. Этим больше занимается наша бабуля. И она и учит внуков своих, потому что непосредственно это ее внуки. Поэтому представляем все, разные виды искусства. И хотим продать побольше. Ярминкә Бердәм Россия партиясының болашак 10 еллыгы бөтен Россия программасы ныклы гаилә федераль проекты кысаларында уза. Бирегә үз эшләнмәләрен сатарга дип Татарстан Республикасының 9 муниципаль районыннан 14 гаилә килгән. К нам сегодня съехалось 14 семей, которые стали родными для 55 детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Ознакаево, Альметьевск, Бугульма, Заинск, Ютазинский район, Мензелинск, Лениногорск. Вот география участников сегодняшнего нашего мероприятия. Декоратив гамәли иҗат эшләнмәләрен сату, концерт программасы, кул эшләре буенча мастер-класслар, асфальтта рәсем ясау конкурсы, оттырышсыз лотерея, күңел ачу уеннары, татлы ризыклар һәркем күңеленә хуш килде. Онытылмас тәэсирләр бүләк итте. Я пришла сегодня вот на эту замечательную ярмарку. Здесь очень много работ, именно здесь семейные работы с детьми, которые не знаю, сплочает. Очень понравились именно вот эта ручная работа, пирожки, картины, где родители с детьми стараются что-то продать, что-то показать. И вообще все здорово, замечательно. Иң иҗади гаиләләр гаилә учагы илһам чыганагы конкурсында билгеләнде. Барлык гаиләләргә ярминкә урынын иң яхшы бизәү, иң яхшы ярминкә костюмы һәм иң яхшы иҗади гаилә эше өчен дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Ознакайда 2022 елның 100-нче парын котлау тантанасы узды. Шәһәрнең мәдәни үзәгендә булган чорда район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, ЗАГС бүлеге әгъзалары, яшь парларның әти-әниләре, туганнары, дуслары катнашты. Һәр ел сайын агымдагы елның 100-нче яшь парын зурлап тәбрик итү районда матур традицияга үрелде. Бүген дә мәдәни үзәктә актлар китабына Илнар һәм Ләйлә Мөхтәсимовлар гаиләсе теркәлде. Илнар үзе Ютазы районы егете, нефтче һөнәрен сайлаган. Ләйлә Ознакай кызы бүгенге көндә сәүдә өлкәсендә хисапчы булып эшли. Инде дуслыгыбызга 10 елдан артык, диде егет шатлыгын яшермичә. Без бик озак очраштык, 10 ел булды. Бәләкәй чактан бергә йөрдек. Без үзебез Ютазы районы Кәрәкәшле авылыннан булабыз. Яшьләрне истәлекле көннәре белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов тәбрикләде. Телевизор. Яшьләрнең шатлыгын әти-әниләр, дуслары, туганнары да уртаклашты. Балаларга теләк инде бәхетле булсыннар, бергә озын гомер яшәп, сау-саламат балалар тәрбияләп, бәхетле генә тормыш итәргә телибез. Бергә бер гаилә булып. Матур гаилә булып. Мин дә кушылам иреме. Батыр булып яшәргә.
Сүз уңайыннан, бүгінгі күндә шәһәрдә Татнефть компаниясы ярдәме белән яңа никахлашу үзәге төзелеп килә. Алга таба яшьләребезне яңа бинада тәбрикләргә язсын, диде Айдар Шамсетдинов. Яңа бина төзелеп килә, ЗАГС. Бу инде тирәктә иң матур бина булачак. Бу инде нефтяникларның ярдәме белән төзеләчәк. Һәм инде көзгә Алла бирсә, үзебезнең гаилә паркында, мәчет белән чиркәү кырыенда, урында бик матур, самый матур урында, самый матур бина булачак безнең. Яңа ЗАГС булачак. Илнар һәм Ләйлә Мөхтәсимовларның гаиләсе ныклы, бәхетләре гомерлек булсын. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә 2 ел эчендә беренче тапкыр чыгарылыш кичәсе үткәрелде. Узган елларны ул пандемия сәбәпле үткәрелмәгән иде. 30 мәктәпнең иң яхшы 645 укучысы Кызыл юл буйлап үтте һәм бәйрәм концертында катнашты. Көчле алкышлар астында директор һәм укытучылар җитәкчелегендә һәр мәктәп Кызыл юл буйлап үтте. Чыгарылыш сыйныф укучыларын чын йолдызлар кебек каршы алдылар. Алар чыннан да йолдыз кебек күренә. Матур, яшь һәм өмет тулы. Душа светится молодым задором и стремлением изменить мир. Аннан кичә Нефтче мәдәният сараеның концерт залына күчте. Ул бу көнне тыштан да эштән дә балкыды. Тантана сәбәпчеләрен хаклы рәвештә шәһәрнең горурлыгы дип атарга була. Чөнки алар арасында медалистлар, 4-легә генә һәм 5-легә генә укучылар һәм иң мөһиме БДИда 100 балл алганнар. Бәйрәм шатлыгын уртаклашырга һәм чыгарылыш сыйныф укучыларын мәктәпне тәмамлау белән котларга дәрәҗәле кунаклар килгән. Әлмәт район башлыгы Тимур Нагуманов, Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Светлана Лаптева, Әлмәт муниципаль районы мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская. Я уверен, что этот волшебный день оставит незабываемый след в памяти каждого из вас. Многих из вас поддерживали родители. Мин ышанам, бу тылсымлы көн сезнең хәтерегездә озак сакланыр. Мөгаен күпләрегезне әти-әниләрегез хуплады. Кемнедер хупладыр, кемгәдер үгет-нәсихәт бирделәр. Сезнең белән бергә алар 11 ел дәвамында белем алдылар. Сезне ихлас күңелдән сорыйм, шуны онытмагыз һәм кадерләп саклагыз. Помните это и цените. Чараның кульминациясе район тормышындагы катнашу активистларына, олимпиада призерларын һәм иң мөһиме бердәм дәүләт имтиханында максималь балл җыйган чыгарылыш сыйныф укучыларын хөрмәтләү мизгеле иде. Аларга укудагы аерым уңышлары өчен рәхмәт хатлары һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Тимур Дмитриевич шулай ук укытучы остазларны бүләкләде. Сәхнәгә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләүгә зур өлеш керткән чыгарылыш сыйныф укучыларын БДИның югары нәтиҗәләренә һәм олимпиадаларга җиңүләргә китергән укытучылар күтәрелде. Кичә концерт программасы белән дәвам итте. Анда чыгарылыш сыйныф укучылары артистларны тыңлап кына калмыйча, үзләре дә җырлый алдылар. Инде элеккеге укучылар уңай эмоциялар һәм тәэсирләр алдылар. Фаннур Заббаров беренче лицейны тәмамлаган. Ул Мәскәүгә укырга барырга җыена. Без бик шат, шундый бик зур бәйрәм безнең өчен ясадылар. Безнең иң яраткан җырларны куйганнар. Бик шатбыз. Ул бу кичәгә үзенең директоры һәм классташлары белән килгән. Быел лицейны 43 укучы тәмамлаган. Монда иң әһәмиятлесе яңа чорда балаларга үз-үзен табу бик авыр. Һәм шуның өчен 11нче сыйныфка хәтле балага юлны сайлауга без бик ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм киләчәктә дә ярдәм итәргә телибез. Чөнки безнең өчен 11нче сыйныф кына әһәмиятле түгел. Ягыны бар кеше бирә. Ләкин киләчәктә нинди кеше булачак, ни хәтле файда китерәчәк, анысы безгә әһәмиятле. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтчеләр бәйрәмнәрне актив үткәрүне өстен күрә, яшьләр көндә традиция буенча күңел ачулар белән генә түгел, спорт ярышлары белән дә билгеләп үттеләр. Шәһәр пляжында һәм паркында Татнефть компаниясының чираттагы яшьләр спартакиадасы узды. Татнефтьнең яшьләр көненә багышланган яшьләр спартакиадасы инде традиционга әйләнде. Анда берничә ярыш төре керә. Аларның берсе волейбол, уенчылар 15 очкога кадәр ярыша. Волейбол ярышлары Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында волейбол мәйданчыгында узды. Уенда 10 команда арасында 4 төркем көч сынашты.
Спорттың 7 түрендә иң көчлеләрне билгеләделәр. Стритбол мәйданчыгында спорт азарты кайнады. Көчле ир-атлар воркаут турнирында очраштылар. Тагын спортчылар кыяга менүдә, вейкбординг, катамаранда узышу һәм сапсерфингта көч сынашты. На площадку номер 2 готовятся команды НТЦ «Кама». Яшьләр спартакиадасы Татнефть спартакиадасы алдыннан репетиция дисәк тә була. Компаниянең актив яшьләре төрле эстафеталарда һәм турнирларда катнаштылар. Алар үз осталыкларын гына түгел, үсеп килүче буын өчен үрнәк күрсәттеләр. Бу бик нык берләштерә, бигрәк тә команда эзләгәндә. Барысы да бик теләп ризалашты. Һәм без бик җиңел команданы җыйдык. Барысы да профессионаллар булып чыкты. Профессионалы. Развиваться физически, умственно, знакомиться. Ну и, конечно же, получать хорошие эмоции. Спартакиада команда эшенең нәтиҗәләрен арттырырга һәм коллективны уртак максатларга ирешергә, этәрергә мөмкинлек бирә. Предприятиенең социаль сәясәтенең мөһим өлеше буларак корпоратив спортны үстерүгә ел сайын зур игътибар бирелә. Сегодня 30% численности Татнефть профсоюза – это молодежь в возрасте до 35 лет. Это 23 тысячи молодых людей и девушек, которые работают на предприятиях группы Татнефть, агрокомплекса. Спартакиадада барлыгы 600-га якын кеше катнашты. Шуларның 39-ы призлы урыннар яулады. Аларны иҗтимагый эш алып баручы һәм яшьләр сәясәтен тормышка ашыруга зур өлеш керткән компаниянең иң актив вәкилләрен кичке бәйрәм кичәсендә шәһәр халкы алдында олылап мактау грамоталары, рәхмәт хатлары һәм кубоклар тапшырдылар. Аплодисменты нашим спортсменам. Они действительно молодцы. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.